Мажараларны яратам мин. Эй, достым, бергә көлик. Консуни, консуни. Кем ул, йоу-оу? Экранга текәлеп карый. Кем ул, белмим. Шулар бик тиздән белерләр консуни. Консуни, консуни. Кем икән ул консуни? Консуни һәм аның дуслары. Алдағы сериядә. Балалар, иртәгәге дәрескә сез булачак һөнәрегез турында доклад әзерләп килергә тиеш. Кем буласымны беләсем килә. Бу тартмада барлык сорауларыңа да җавап бар. Бу виртуаль киңлек. Монда төрле һөнәрләрне сынап карап була. Бу ни тагын? Син умартачы. Кил әле монда. Кортларым! Мин янгын сүндерүче. Һөнәрләр иленә сәяхәт. Кара вә ирен. Тутто. Тоткасы эшләми. Әйдә инде. Мин шундый арыдым. Күрдеңме моны? Мин оста. Бу синең киләчәгеңме? Консуни янгын сүндерүче. Ни диярсең? Шигем юк, мин булдырам. Тукта, ни булды бу? Тагын янгынмы? Юк, бу минем эшем. Мин бик нык тырыштым. Хәтта тамагым ачты. Мин дә аш. Тәмле ашарга яратам. Мин рәхәтләнеп берәр искитмәле ризык әзерләр идем. Таба. Исе тәмле, кауып карыйк әле. Исеңдә тот, син хәзер пешекче, оста бул. Янгын сүндерүче түгел икәнемне онытып җибәргәнмен. Нишләргә? Ан, йомырка, бераз гына шикәр, нәрсәнедер оныттым. Сөт икән. Менә. Һәр эштә осталык кирәк. Әйе, килеп чыкты. Балкырга вакыт. Пешекче Консуни дан тотар. Сабыр. Син булдырасың, Консуни. Бар да үз кулыңда. Сәй отып. Бер ни дә калмады. Я ярый. Димәк, эш тәмам. Шулай итеп, эшебезне бетердек. Мин әзерләгән ризыкны барысы да ашаттым икән. Бу фикер мине бәхетле итә. Кара әле тегендә. Килеп җитәбез. Киләсе эшкә әзер. Үскәч кем булырга икән соң? Бер-ике елдан безне ни көтәр? Вакыт узгач мине тормыш кайларга итәр. Күңелем мажараларга сукма китерде. Әллә мин бөек шымчы булам инде. Калдырып торыйк бу җирне, алга сикерәм. Яңа борылышларда мин могҗиза күрәм. Бу юлы кем булырмын икән? Бакчачы булып азык үстерә алам. Миңа тагын бер карашы кем булыйм. Табиб булам, кешеләрне дәвалыйм. Нинди генә һөнәр иясе булсаң да син, яхшы гамәлләр кылып тырыш булу мөһим. Кем булырга телим соң җавап тартмада. Аны ачып белергә иде шул барында. Сәлам, Сея. Сәлам, Консуни. Үз һөнәремне сайлармын. Үз һөнәреңне сайларсың. Дөньяда һөнәрләр бик хисап. Шигенмә хыялыңнан кыю, атла.
деп ойлайм. Мә, ол синеке. Ай-хай, bu ашқаш сандықны ашырға тиешме? Өзің көрерсің. Кансуни, не болды? Мені маны ашасы келмей. Нәрсе? Нишләп? Сүйініш болсын. Иә, балалар, кімнің шығыш ясыйсы келе? Минем! Нешік ойлайсың, нәрсеге ол? Бәлкі келешек хүнәрідір. Нешле ол? Әйе, дүнияда хүнәрлер бейхисап. Өсіп жеткеш, менің оларының барысында сынап қарайсы келе? Келесі серияда. Қара сен, бөлмең матур. Шынлап мы? Сен ашы екен, мен шат. Ева, нәрсе білен шығылленебіз? Күл сұлу, туфлиімні кетір. Келем. Күл сұлу, шайымны алып кел. Яқшы. Нәрсе бұ? Мен анда бірей бір таптым. Яқым келе башлады. Мультипликацион фильм «Халқыбыз мирасы» студиясында тәржімә етілді.